Безнең Матвеевка төп мәктәбендә 2 музей бар. Аның берсе авыл өенә багышланган. Безнең авылыбызда рус һәм татар милләтләре бергә яшиләр. Һәм һәрбер халык үзенең истәлеген шушы музейда җыя. Безнең музейда татар халкының һәм рус халкының тастымаллары җыелган. Алар халыкларның үзләренең бизәкләре чагылдырылган. Безнең элек-электән сакланган кияүгә чыкканда татар халкы, татар кызлары сундук белән чыкканнар. Бу минем әниемнең сундыгы. Бу сундукта кызның бирнәсе урнашкан. Монда безнең авылдашларыбыз бик күп чигелгән мендәр тышлары, тостымаллар бүләк иттеләр. Бу минем үземнең кичкенә чакта үскән караватым. Әбиемнең бирнәсе сугылган палас. Укытучыларыбыз безнең үзләренең мендәрләрен, чигелгән мендәрләрен бүләк иттеләр. Безнең авыл халкының балалары күбесе бишектә үскән. Безнеңгә Рафаэль Закиевич күрше авылдан безгә үзенең балалары үскән бишекне бүләк итте музейга. Бу бишектә безнең кичкенә курчак бар. Бу курчакның тарихы бик күптәнге. Безнең директорыбыз Лилия Михайловнаның әнисе 70 ел элек шушы курчак белән уйнап үскән. Бу курчакка 70 ел. Безнең укучыларыбыз элеккеге гореф-гадәтләрне саклап шушындый кичкенә одеял ясадылар. Безнең күзгеләр, безнең үзебезнең авылда яшәгән Рәхилә апалар шушындый матур рамкаларда ясалган. Безнең музейыбызда бар бик истәлекле шкаф. Бу шкафны безнең Билов үз куллары белән ясаган. Аның шушы шкафта безнең төрле истәлекле похвальный грамоталар, ветераннар, безнең комсомол билетлары барысы да шушында сакланган. Кичкенә чактан үзебезнең уйнап үскән патефоннар, күкеле сәгатьләр, радио, безнең бусы өстәл. Өстәлебездә безнең самавар, өстәл янында безнең татар милли курчакларыбыз. Һәр ел сайын, һәр ай сайын безнең музейыбыз артып тора. Күптән түгел генә Миша Соколов безгә үзенең печатный машинкасын бүләк итте. Без шушы почмакта татар халкының һәм рус халкының икесенең дә мишен ясарга тырыштык. Бик күп кешеләр менә үзләренең өйләрендә сакланган мишә ипи пешерергә җиһазларын шушында алып килделәр. Монда безнең бар илектә, кисәү агачлары, тоба агачлары, бөтенесе дә безнең үзебезнең кияүгә чыккандагы киентәләр. Безгә күптән түгел генә Фатихов безгә үзләренең бетоннарын бүләк иттеләр. Шүлмәкләр, чәйнүкләр, барысы да безнең халкының гореф-гадәтләрен чагылдыручы җиһазлар санала. Монда безнең миш башы, менә шулай итеп ясап, миш башын шушында итекләр, шилкәләр, чабаталар. Лилия Михайловна үзенең кичкенә чакта киеп йөргән әнисенең чабатасын алып килде. Безнең укытучыбыз, тарих укытучысы Надежда Сергеевна бу почмакны төрле элек-электән кулланылган үтүкләр күргәзмәсен җыйды, шүлмәк алып килде. Безнең бу почмагыбыз татар халкының һәм рус халкының милли киемнәренә багышланган. Монда безнең бик борынгы күптәннән сакланган киемнәр, бушлатлар, киемнәр артында менә бу безнең барыбызга да таныш булган кибеткә йөри торган сумкалар. Татар халкының милли киемнәре, рус халкының эшләпәләре барысы да безнең музейыбызда саклана. Күптән түгел генә безгә бүләк иттеләр тегү машинасын.
Бу пишмагыбыз безнең җеп ирләр өчен, җеп ясар өчен һәм шунда ук бар безнең тарый торган таракларда.